Исәнмесез, туташ. Сезгә сорау бирергә мөмкинме? Әйе, әлбәттә. Сезнең Казан һәм казанлыларның 1812 ел сугышында катнашуы турында ни дә булса ишеткәнегез бармы? Дөресен генә әйткәндә, юк. Нәрсәдер ишеткәнем бар. Ә төгәлрәк? Университетта Россия тарихы буенча программа бар иде. Казан һәм казанлыларның бу сугышта катнашуы турында ишеткәнем бар. Ләкин конкрет даталарны, саннарны, кешеләрне Кызганычка каршы әйтә алмыйм. Рәхмәт. День 24 февраля 1815 елның 24 февраль чәршәмбесе җылы һәм кояшлы булды. Көньяк-көнчыгыш җиле һавада һәм кеше йөзләрендә чагылган бәйрәм хисен бозарга теләмәгәндәй, иртәнге сәгать тугызларда тынычланды. Бәйрәм иде. Чөнки бөтен Казан ике елдан артык дин, патша, ватан хакын яклаган һәм бигрәк тә Дрезден диварлары янында батырлык күрсәткән Казан ополчениесен каршы алырга чыкты. 1815 елның 27 февралендә чыккан Казанские известия газетасы шулай дип язган. Мин тарихны бөтенләй белмим. Кит инде. Бөтенләй белмим. Сез Казан һәм казанлыларның 1812 ел сугышында катнашуы турында ни дә булса беләсезме? Юк, ишеткәнем булмады. Гафу итегез, мин ашыгам. Казан ополченецларын каршы алу Казансу күпере артында, ягъни киләчәктә Адмирал дамбасы булачак урында үтә. Бу очрашуга бөтен шәһәр чыга, хоругвлар һәм иконалар тотып дин әһелләре, дворяннар, хәрби һәм гражданлык чин кешеләре һәм гади шәһәр кешеләре. Бу заман кешеләре әйтүенчә, ун меңнән артык кеше җыела. Бөтен шәһәр, шәһәр яны һәм бистәләрдәге халыкның саны ул заманда 40 меңнән аз гына артык булуын исәпкә алганда, бу бик күп. Ополчение, вафат булган сугышчылар һәм шәһәр кешеләре хөрмәтенә куелган һәйкәлгә хөрмәт күрсәткәндәй, каршы алучы казанлылар алдына төгәл гаскәри тәртипкә килеп баса. Ополчениене җитәкләүче подполковник Чичагов туктарга команда бирә. Аннан соң Казанның коменданты генерал-майор Есипов Дмитрий Максимовичка төгәл итеп рапорт тапшыра. Тегесе елый. Бераздан үзен кулга алып сугышчыларны сәламли һәм халык белән бергә Урра кычкыра. Процессия Тайницкая капкасы аша Кремльгә керә. Богородица Благовещение кафедраль соборына җитеп, диварлар янында гыйбадәт кыла. Бүгенге шәһәр кешесе ул соборда хәзерге Благовещение соборы белән охшашлык тапмас иде мөгаен. Шуннан соң Спас капкаларына барганда, бүгенге көндә киртәләре генә утырып калган Спас-Преображенский монастыре капкалары төбенә туктап, дога укый һәм халык белән шыплап тулган Иван мәйданына чыга. Бөтен Иван мәйданына акыру дигән әйтемне хәтерлисезме? Бу безнең мәйдан турында. Процессия Богородицкий кызлар монастыреның Изге капкаларына җиткәч, ополчение каре төзи. Аның башына басып руханилар дога укыйлар. Ә аннан соң монастырь чиркәвендә үтерелгән сугышчылар хөрмәтенә литургия һәм панихида үткәрелә. Назарет монастыреның игумены офицер һәм унтер-офицерларны үзенә Ходай биргәнне авыз итәргә чакыра, ә калган сугышчыларга монастырь стеналары буена төрле сый чыгарыла. Бөтенесенә җитә. Бу көнне Казан бәйрәм итә. Сугыш 1812 елның 12 июнь таңында башлана. Бөек армия, Наполеон үз гаскәрен шулай атаган, Немен аркылы чыгып, бүгенге көндә Каунас дип аталган Ковно шәһәрен ала. 600 меңлек француз армиясенә һәм яулап алынган илләрнең милли корпусларына каршы таркау һәм саны буенча өч тапкыр диярлек кечерәк булган рус армиясе каршылык күрсәтә. Фронтның аерым бер урыннарында саны буенча күпкә артык булу аркасында Наполеон тиз арада армиянең эченә үтеп керә һәм дүрт көннән Вильнода төшке аш ашап утыра. Сугыш турындагы хәбәр казанлыларга көтмәгәндә килеп төшә. Гильдия купецларының күп өлеше Түбән Новгородта ярминкәдә була. Дворяннар гаиләләре белән имениеләренә һәм вотчиналарына китәләр, ә башка катлам кешеләре алып торган дачаларына китеп бетәләр. Җәй, ял вакыты. Начар хәбәрләр кеше колагына тиз барып җитә. Француз белән сугыш башланганын һәм туган илнең куркыныч алдында торуын тиздән бөтен Казан белә. Статский советник губернатор Мансуров Борис Александрович җитәкчелек иткән губерния башлыгы баш каладан боерык көткән арада монастырьның дәрвиш карт монахлары инде авыллар һәм бистәләр буенча йөреп, кешеләрне туган илгә кул сузган дошманга каршы көрәшү өчен ничек тә булса ярдәм итәргә өнди. Бераздан Казанга өязләрдән һәм губерния волостьларыннан җыелган байлык төялгән олаулар килә башлый. Бу хәрәкәт җитәкчелек карары һәм боерыгы белән түгел, үзеннән-үзе оеша. Ләкин губернатор Мансуров чыгу юлын тиз таба. Процессны тәртипкә салу өчен иганә җыю комитеты оештырыла. Казанские известия газетасында иганә итәргә теләүчеләр әйберләрен иртәдән кичкә кадәр теләсә кайсы вакытта китерә яки җибәрә ала. Алар бернинди тоткарлыксыз кабул ителә дигән белдерү чыга. Бу вакыйганың Бар да фронтка, бар да җиңү өчен шигаре Бөек Ватан сугышы елларында да төп девизга әйләнә. Дошман империянең бөтен яңа мәйданын яулап ала. Россиянең төньягында куркыныч вәзгыять урнаша. Дошман Петербургка ыргыла. Мәскәү юнәлеше шулай ук куркыныч астында. Шушы шартларда император Александр халык ополчениесен төзергә өндәп, 6 июльдә манифест чыгара. Манифестның тексты Казанские известия газетасында 200 данәдән 500 гә кадәр арттырылган тираж белән басылып чыга. Манифест 7 июльдә Кремльнең Благовещение соборында укыла. Патша манифестының эчтәлеген белергә теләүче халыкны собор, собор алды майданы һәм хәтта тыкрыклы биш Кремль урамы да сыйдыра алмый. Һәр дворянда Пожарскийны, һәр руханида Палицынны, һәр шәһәр кешесендә Мининны күр дигән һәркемгә мәгълүм булган патша өндәве һәм дошманны куркыту сүзләре авыздан авызга күчеп, собордан мәйданга, мәйданнан Кремль урамнарына, Кремльдән шәһәр урамнарына, авыл һәм бистәләргә тарала. Сегодня я в ополчение вхожу. Һәм бүген мин Минин һәм Пожарский исемендәге ополчениегә керәм. Ир-егетләр һәрчак хатын-кызларны, балаларны якларга тиеш. Шуңа да алар куркак булмаска тиеш. Манифест татар теленә тәрҗемә ителеп, 200 данә бастырылып, өязләргә, волостьларга һәм татар бистәләренә җибәрелә. Һәм Казанга губерниянең бөтен өязләреннән туган җирен якларга янып торучылар агыла. 12 ел Ватан сугышында катнашкан Глинка Ватан өчен Россиянең борынгы уллары гына түгел, ә теле, холкы, Дине һәм яшәү рәвеше бөтенләй үзгә булган халыклар да үләргә әзер торды. Дворян Казанның Воскресенье, Грузин, Воздвижение, Покров һәм башка урамнарында, шулай ук шәһәр яны бистәләрен һәм авылларын әйтеп торасы да юк. Бөтен җирдә рус сөйләменнән башка татар, чуаш, марый сөйләме дә ишетелә иде дип искә ала. Ополчениега сугышчылар кабул итү Бородино бистәсе янындагы көрәш булырга бер атна калганда, ягъни 1812 елның 1 сентябрендә башлана. Сугышчы итеп 100 крепостной крестьян исәбеннән дүртәр кеше алына. Дворяннар аларны кораллар, обмундирование һәм азык-төлек белән тәэмин итәргә тиеш булалар. Казанда дворяннарның тырышлыгы чиксез булды. Хәтта 12 генә крестьяны булган дворян да сугышчы бирде. Бу Мәскәүдә бастырылган Казан дворян ополчениесе брошюрасында басылып чыккан, шул хәлләрнең шаһиты булган Казан дворяны Апухтин сүзләре. Ватанга үз теләге белән хезмәт итүчеләр дә күп була. Шундый дворяннардан батальон командирлары, йөз башы начальниклары һәм пятидесятниклар, ә соңрак махсус атлар полкы оештырыла. Пехота полкына цех, дәүләт крестьяннары һәм мещаннары арасыннан гади шәһәр кешеләре, руслар, татарлар, чуашлар, марилар, мордвалар языла. Казан руханилар академиясенең 60 студенты ополчениегә җибәрергә сорап архиепископ исеменә үтенеч кәгазе яза. Рөхсәт бирелә. Соңрак аларның күбесе көрәшләрдә гайрәтлелек күрсәтә. һәм шул еллар документлары хәбәр итүенчә, үрнәк булырлык батырлык белән көрәшә. Тол калган рус һәм татар хатыннары улларын алып килеп ополчениегә яздырырга сорыйлар. Это был настоящий Бу милләткә, дингә, милек цензына бәйле булмаган, чын мәгънәсендә гражданлык патриотик күтәрелеше була. Кешеләрнең җаннары һәм йөрәкләре әле фикер плюрализмы һәм космополитлык агуы белән агуланмаган. Кешеләр абстракт рәвештә бөтен дөньяны түгел, ә бик конкрет, үз ватанын ярата. Свою родину. Сез берәр нәрсәгез белән корбан итәргә әзер булыр идегезме? Кайгы уртак булганда һичшиксез. Кайгы уртак булганда кеше барын да бирергә тиеш. Чөнки төп максат булып илне коткару, халыкны коткару тора. Миңа калса, үсеп килүче яшьләрнең дә бу хисе сүнмәгән. Минем өч улым бар. Һичшиксез улларым белән коралга тотыначакбыз. Казанские известия язуынча, ополчение тиз арада оештырыла. Ул 3250 сугышчы һәм ике полктан җыела. Алты батальоннан төзелгән җәяүле полк барлыгы 3000 кешедән һәм ике атлы 320 кешедән тора. Җәяүле полк белән подполковник Чичагов, ә атлы белән майор Григорович командалык итә. Беренче ополчение белән параллель бер атлы батальоны бары тик татарлардан гына торган, ике батальонлы икенче запас ополчение төзелә башлый. Татар җәмгыяте дип аталган иске татар һәм яңа татар бистәләрендә тупланган Казан татарларының төп өлеше армиягә ярдәм итүдә һәм Казан ополчениесен оештыруда актив катнаша. Алар иганә иткән сумма 8360 сум тәшкил итә. Ә бүгенге көн акчасына әйләндерсәң, 7 миллион ярым. Казан гына түгел, ә бөтен губерния халкы берни кызганмый. Дворяннар иганә иткән акча гына да 140 мең сум. Бүгенге акчага күчергәндә 130 миллионнан артып китә. Сез Ватан өчен соңгы йөзегегезне, яки, белмим инде, берәр көрәштә ярдәм итү өчен машинагызны, фатирыгызны бирер идегезме? Машинамны юк, ә йөзегемне бирер идем. Ватан хакынамы? Әйе. Булдымы? Булды, рәхмәт. Ватанга дошманны җиңәргә ярдәм итү өчен соңгы әйберләрен сатып бирәләр. Армия һәм фронт өчен Казанның ике зур оешмасы, Император дары заводы һәм Осокинның Постау мануфактурасы эшли. Фронтка китерелгән шартлаткыч матдә һәм дарының дүрттән берен зурлыгы һәм куәте буенча Россиядә икенче урында торган дары заводы тәэмин итә. 200 аттан торган утар чимал алып кайтып, әзер продукцияне кире илтәргә өлгерми. Шул чакта тыныч вакытта олаулы атларын сорап алып булмаган җирле крестьяннар үз ярдәмнәрен тәкъдим итеп чиратка басалар. Постау мануфактурасы эшчеләре постауның сыйфатын һәм күләмен икеләтә диярлек арттыра. Без сугышчыларыбызны мич җылыткан кебек җылытырлык постау чыгарачакбыз, ди алар. Ә илебезнең иң иске хәрби дәвалау учреждениесе булып саналган Казан госпитале яралыларны кабул итәргә әзерләнә. Мәшһүр сәяхәтче Турнерелли тарафыннан төшерелгән бу рәсемдә Себер заставасы сурәтләнә. Элек гаскәриләр утырган һәм атлар йөргән урында хәзер заманча госпиталь урнашкан. 1812 елда князь Мещерский исемендәге беренче җәяүле полкның лазареты булган. Застава артында палаталар аллеясы торган. Госпитальдә медицина хезмәткәрләре бик күп була. Табиблар исә ул заманда берничә генә, бер яки ике генә булган. Нигездә фельдшерлар эшләгәннәр. Мөгаен, алар ул заманнарда башка исем белән аталганнардыр. Ул менә шулай булган. Собор белән шайтанны да җиңәрбез. Әлеге әйтем Русьта һәрвакыт поляклар интервенциясе, 1812 елгы Ватан сугышы һәм Бөек Ватан сугышы көннәрендә дә үзен аклый. Соборлы һәм бердәм булу халыкны аңлы бербөтен җанга әверелдерә. Каршы торуда иң көчле чара дөньяга караш идеясен бирә. Милеккә кагылышлы, милли, дини каршылыклар икенче планга күчә яки бөтенләй юкка чыга. Һәм безнең өлкәнең бар халкы Ватанны саклау эшенә берләшә. Пләтән крестьяны бернинди үгетләүләрсез олавын дары заводына алып килә. Ерак Ияз мещаны Казанга килеп, Иганә җыю комитетына берничә ел дәвамында җыелган 50 сум акчасын китерә. Шәһәр театры актерлары иганә спектакльләреннән җыелган бар керемне ополчение төзү кирәк-яраклары файдасына күчерә. Федор Игнатьевич Балашов атлы кенәз пехота полкына гади ратник булып языла. Татар ратушасына килгән Нигабидуллина атлы мещан хатын өлкән улын ополчениегә биргән һәм кечесен дә ополчениегә язуларын үтенә. Ватан алдындагы үз бурычларын алар шулай аңлаганнар. Ничек уйлыйсыз, бүген халык мондый адымга барыр идеме? Беләсезме, минемчә, аларның көтелмәгән хәлләр килеп чыга калса, үз-үзләрен ничек тотасыларын берәү дә белми. Без беребез дә үзебезнең нигә сәләтле икәнлегебезне белмибез. Ә нигә бармаска, ди. Казан хәрби госпитале хезмәткәрләре яралы Рәсәй солдатларын гына түгел, ә әсир төшкән Наполеон солдатларын да дәвалап, үзләренең нык ихтыярлы һәм олы рухлы булуларын күрсәткәннәр. Это наиболее 1812 елгы сугышта җәрәхәтләнүчеләрне китерү өчен уңай урын була бу. Бу, бөтен Көнчыгышка, Мәскәүдән Санкт-Петербургка хәтле, бердәнбер дәвалау йорты була. Мәскәү юлын Олы Рус юлы дип йөрткәннәр. Идел елгасы яралыларны китерергә мөмкинлек биргән. Шулай ук бу җирләр икмәкле дә булганнар. Биш меңләп яралыны кабул иткәннәр. Кирәк чагында палаткалар корып та урын биргәннәр. Госпиталь гаскәриләренең 80 процентын аякка бастыру белән дан тоткан. Возврат в войска был до 80 процентов. Казанские известия язганча, Казан губерниясе кергән 3нче ополчение өлкәсе белән командалык иткән граф Петр Александрович Толстой инфантерия генералы әмере буенча ополчение 1813 елда гыйнварда командор һәм кавалер подполковник Чичагов командасында поход чыккан. Бу туңган һәм кызганыч хәлдә булган соңгы француз солдаты Россия империясе чикләрен ташлап чыккан чакта була. Ләкин сугыш бетмәгән әле. Александр I дошманны үз өнендә кырып бетерергә карар кыла. Ополчение каланы тулаем бушата. Бернинди елау-сыктау юк, чөнки болар сугышка үлемгә баручы рекрутлар наборы түгел, ә җиңәргә дип поход чыккан ратник гражданнар. Түбән Новгород, Рязань һәм Тамбов губернияләре аша үтәләр. Воронеж, Орлов, Курск, Слободско-Украинск, Полтава һәм Чернигов губернияләре артта кала. Походка чыгуга өч ай үткәч, чатлама суык һәм юлсызлык азапларын татып, ике кешесен югалтып, ополчение Киевка керә. Киев каласында граф Толстой ополчениегә смотр үткәрә. Соңыннан подполковник Чичагов хәрби башлыктан батальонның тырышлыгы һәм оешкан булуы өчен рәхмәт ала. Волынск губерниясендә ополчение генерал-майор Муромцев дивизиясе составына кушыла һәм яңа исем Казан полкы дип атала. Ул Беннингсен армиясенең икенче бригадасына кабул ителә һәм 1813 елның 12 июлендә Буг елгасы аша кичә. Бу вакытта Казан полкы бөтен Польша, Силезия һәм Богемия аша үтеп, Днепр белән Буг елгаларына гына түгел, ә тагын Висла һәм Одерларны да кичеп, 30 сентябрьдә үзенең сугышчан хәрәкәте башланган җиргә Дрезденнан 7 чакрым ераклыктагы саксоннарның Лохвиц авылына лагерь булып урнаша. 1813 елның октябре буена Казан полкы мөһим стратегик пункт булган маршал Наполеон Сен-Сир тарафыннан сакланган Дрезден чолганышында сугышта катнаша. Сугышлар һәр көн диярлек бара. Казан полкы югалтуларга дучар була. 3, 8, 26 кеше үз күкрәген кызганмаган тагын үз күкрәген кызганмаган тагын күпме кеше үләр һәм яраланыр. 5 октябрь көнне Сен-Сир өметсез һөҗүмгә күтәрелә. Әмма ул блокаданы өзә алмый. Казан полкы һөҗүмне кире кага. Тиздән полк генерал-майор Гурьев бригадасы составына керә һәм союзникларның Австрия гаскәрләре белән кушыла. Казан полкы октябрь урталарына кадәр һәрчак алгы сафта була, канкойгыч сугышларда катнаша. 25 октябрьдә полк Сен-Сир тарафыннан ясалган канлы иттарткычка эләгә. Сугыш бик озак һәм канкойгыч булды. Иртәнге җидедән кара төнгә кадәр дәвам итте. Казан полкы Өченче Түбән Новгород полкы белән берлектә алгы сафта булды һәм соңгы патронына кадәр сугышты, дип искә ала шушы вакыйгаларда турыдан-туры катнашкан подполковник Николай Никитич Чичагов. Бу Дрезден өчен барган хәлиткеч сугыш була. Бары таң алдыннан гына французлар кабат Дрезденга чигенә. Аннан башка һөҗүмгә күтәрелмиләр, кораллардан да куллана алмыйлар. Чөнки Казан һәм Түбән Новгород полкы сугышчылары аларга баш калкытырга да ирек бирми. Ә беренче ноябрьдә Сен-Сер җиргә ак флаг кадый. Тулаем алганда, Дрезден өчен барган сугышларда Казан полкы 38 кешесен югалта. 170-е яралана. Хәзерге сугышлар күбрәк югалтулар китерә. Ләкин бу һич кенә дә Ватан өчен башларын салган якташларыбызның батырлыгын, каһарманлыгын кечерәйтми. Огнестрельное оружие было не очень распространено. Утлы корал әле киң таралмаган һәм камилләшмәгән дә була. Алар гаскәргә артык зыян сала алмый. Нигездә салкын коралдан яраланалар, киселгән, чәнчелгән җәрәхәтләр. Өч кырлы рус штыгы аеруча куркыныч була. Аны соңрак халыкара конвенция тыя. Тыялар, чөнки тышкы җәрәхәткә карап, эчкә нинди зыян килгәнне белмисең. Ә алар коточкыч булырга мөмкин. Он был запрещен. Почему? Потому что внешние кожные повреждения никогда не свидетельствовали о том, какие есть внутренние повреждения. А внутренние повреждения были ужасны. Алда сугыштан исән чыгучыларны гарнизонда хезмәт көтә. Һәм бары 1814 елның сентябрендә генә полк туган җирләренә кайтырга әмер ала. Пруссиягә җибәрелгән Казан ополчениесенең алты дворян гаскәре Магдебург шәһәрен алуда катнаша. Аннан аларны Гамбургка күчерәләр. Казанга алар соңрак, май ахырларында гына кайтып җитә. Ул заман архив документлары арасында 1814 елның 8 октябрь дип куелган бер язма бар. Һәм ул Дрезден сугышында батырлык күрсәткән генераллар, штаб һәм обер-офицерлар исемлеге дип атала. Укыйбыз. Казан җәяүле гаскәр полкы подполковнигы Чичагов үзенә беркетелгән гаскәре белән 25 октябрьдә Дрезден янындагы сугышларда ирлек һәм каһарманлык кылганы өчен батырлык өчен алтын шпага белән бүләкләнә. Казан полкының батальон командирлары полк киңәшчесе Ростовцев һәм подполковник Селиванов Дрезден янындагы сугышларда, аеруча 25 октябрьдә күрсәткән батырлыклары өчен өченче дәрәҗәдәге Изге Анна ордены белән бүләкләнә. Кече офицер дәрәҗәсенә күтәрелгән, шуның белән крестьянлыктан азат ителеп, шәхси дворянга әверелгән Казан татары Агиев Шәхси батырлыгы өчен Аннин тәресе белән бүләкләнә. 1815 елның 27 февралендә дөнья күргән Казанские известия газетасы ополчениенең шәһәребезгә кайтуын сурәтләп, ватанпәрвәрлектә һәм каһарманлыкта башка губерниядә көн күрүче ватандашларыбыздан калышмаганнар өчен батыр дружинабызны котлыйбыз. Изге сугышта фидакарьләрчә катнашканлыкларының мәңгелек билгесе булып бүләкләре торыр дип яза. Давно уже нет. Тарих пәрдәсе артында калган 19 йөзнең беренче яртысында ватанны дошманнардан саклауга үзләреннән лаеклы өлеш керткән казанлылар күптән арабызда юк инде. Күпләренең вакыт һәм туганлыкны белмәүче адәмнәр тарафыннан җимерелү сәбәпле, каберләре дә калмаган. Әлбәттә, алар безгә караганда азрак белгән, күп нәрсәне белмәгән. Алар безгә караганда гадирәк һәм хәйләсез, әмма эчкерсез һәм затлырак булганнар. Һәм иң мөһиме, илебез, туган җиребез, Ватаныбыз ярдәмгә мохтаҗ булганда, алар шәхси үпкәләрен һәм иминлекләрен оныта белгәннәр. 1812 елда сугышта катнашкан Казан ополчениесе турында ни дә булса беләсезме? Абсолютно нет. Берни дә белмим. Но сегодня же Ләкин я открою бүген үк интернет интернетны и ачып, һичшиксез караячакмын. Рәхмәт. Что Москва в руках французов, это право не беда. Наш фельдмаршал князь Кутузов их на смерть пустил туда. Вспомним, братцы, что поляки старь бывали также в ней. Но не жирные кулебяки ели кошек и мышей. Напоследок мертвечину земляков пришлось им жрать. А потом пред русским спину в крюк по пояс изгибать. Свету белому известно, как платим мы долги. И теперь получат честно за Москву платеж враги. Омывать столицы славы.